Республика Урман хуҗалыгы министрлыгы хезмәткәрләре көчәйтелгән эш режимына күчте. Бүгеннән табигатьне саклау акцияләре уза. Урманнарны чүп-чардан чистарталар, урманнарга чүп ташлаучыларына ачыклыйлар. Урманнарны чистартуны корыган агачларны кесүдән башлыйлар. Корыган агачларны, ботакларны вакытында кесмәсәң, алар авып юлларны каплый, яшь үсентеләргә үсәргә комачаулый. Во-первых, это источник антисанитарии в лесах, во-вторых, это эстетика. Корыган агачлар антисанитария чыганагы булып, шулай ук урманнарны ямсезләп торалар. Трассаларда юлга авып, куркыныч тудырырга мөмкиннәр. Шуңа вакытында кисеп җыештырабыз. Урманнарга көнкүреш калдыкларын ташлаучылар белән дә көрәшәләр. Бүгеннән Урман хуҗалыгы министрлыгы хезмәткәрләре көчәйтелгән эш режимына күчте. Татарстанның барлык урманнарында әмәләр уза. Узган сезонда гына да 7000 километрдан артык шүп чыгарылган. Шүп ташлаучыларны ачыклау өчен республика урмандарында махсус фотокамералар куелган. Фотоловушка работает на 12 батарейках. Фотокамералар төнлә караңгыда да фотосурәткә төшерә. Барлык сурәтләрне онлайн режимда алабыз. Шулар ярдәмендә законсыз урман кесүчеләрне, шүп ташлаучыларны төркибез. Фотокамера 25 метр арага кадәр сурәтне күрсәтә. Узган ел датчиклар ярдәмендә 170 административ хокук бозу очрагы ачыкланган. Барысына да акчалата штрафлар салынган. Санитар чаралар экология икойлыгы барышында агачларга сыерчык оялар ясап тәрәләр. Урманнарда тәртип саклау өчен кизү торулар оештырыла. Шулай ук урманнарны янгыннардан саклау чаралары да күрелә. Фанис Мөхәммәтов, Айнур Вәлиәхмәтов, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.